Бер авыл мужигы, ну, элеккеге заманда инде утын кирәк бит инде. Чыгып китә урманга, атны җигә, утынга дип инде. Килеп керә урманга, шуннан рәхәтләндереп, теге утын кисә башлый, утынны кисә, чабып куя яхшылап, арбага төягәннән соң, моны әзерләгәннән соң инде хәзер теге полный әзерли, арбага төяргә генә кала монда. Шуннан бер заманны, тукта, яра тиягәнче бер җал итеп алыйм дип, утыра да бу бер төпкә, җайлап кына ашарга дип утыра. Ну, ашарга нәрсә инде, авыл мужигында һәрвакытта йомырка бит инде. Шуннан йомырканы әрчеп, ипи белән тозга манып, берсен әрчеп, әкрен генә ашап утыра. Әкрен ашап ашаганда җаннан арттан килә дә берәү моны кул белән суга җилкәгә. Эх, ди. Опять лесник чыкты бит, дип әйтә, ди. Шушы утын эчендә миңа хәзер күпме штраф салыр икән дип, бөтен эчләреннән утлар чыга моның. Тагын бер суга теге борылып караса, дәшкән кеше юк бит инде. Каршында тора моның Шүрәле. Шуннан Шүрәлегә һәм аптырап тора да бу. Шүрәле моңа караган бит инде. Нишисең ди. Теге аптыраган икән. Нишләсен инде? Нишим? Ашыйм ди. Нәрсә ашыйсың ди? Күрмисеңмени, күкәй ашыйм ди. Теге хәл шүрәле ди. Кемнекен ди? Ну, бу бит үзенекен алып килгән инде, өйдән алып килгән. Үземнеке ди. Шуннан шүрәле малай бер нәрсә дә әйтми, агачлар арасына кереп китә дә, бер заман тегендә котырып кычкырган бер тавыш. Ну, безнең инде мужик аңлап ала, тиз генә атка утыра да, әйдә давай, малай, атка чаптырып кайтып китә. И тегендә кайта, әле пока бер атна, ун көн аңына килә бу. Шүрәле бит күргән ич инде. Тем более. Шуннан кайткачна карый утын юк, өйдә суык бит инде. Хатын дип әйтә ди бу, мин менә бардым, Шүрәлене күрдем анда дип әйтә. Мин хәзер барсам, действительно бу үтерә мине, таный дип әйтә ди. Минем анда пычкы да калды, балта да калды, шуларны гына булса да кайт, икенче урманга булса да барып кайтам дип әйтә ди. Но юл җырак дип әйтә ди, барганда ашарыңа ал, менә шул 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 точкада, шул җирдә баргач аны зур төп күрерсең, шунда нитеп агачларын ниләрен шунда ди икән. Яра хатын инде җөрәкле бит инде, киткән, барган хәзер. Барган тегендә ха бу балтаны да пычканы да тапкан, арбага салган. Шуннан ярар, ха тукта, кайтасы бар, тукта инде, ап дигән әйберне ашамыйча булмый инде. Утырганда, ну, обычно, как всегда инде, чәй һәм күкәй, тоз, шуны манып, әкренләп ашап утыра икән бер күкәйне. И опять моның җилкәгә берәү кулын салган хәл. Ну, буны инде тагын, что такое, мин агач тиямәгән, агач кисмәгән, минем гөнаһым юк, лесникка борылам да, менә таптым балтаны, кайтып бара дип әйтим дип борылса, шүрәле тора. Менә хатын теге аптыраган, карап тора ич инде. Шүрәле хамага килгән. Нишисең дип әйтә ди. Ну бу нәрсә син әйтә инде дөресен әйтә бит инде. Ашыйм ич дип әйтә ди, күрмисеңмени? Нәрсә ашыйсың дип әйтә ди. Күкәй дип әйтә ди. Кемнеке ди икән теге? Шуннан соң хәзер үземнеке ди икән инде, хатын алып килгән бит инде. Шүрәле моның хәзер каршына чыгып басканда, аныкы төшерә штанын дип әйтә ди. Ну хатын нәрсә аптыраган, курыккан Шүрәлегә дә бит инде. Адәм баласы шикеллерәк бит инде. Аптырагач, тукта дип төшергән ич штанны. Шүрәле бөкрәеп караган да, Анаңны дип әйтә, минеке 10 көннән кутырлый башлады, синеке әле бик озак кызарачак дип әйтә.